Түзүк авылы, яңа күркәм йортлары, эшчән халкы, әлбәттә, районда басучылык һәм терлекчелек тармаклары буенча алдынгы урыннарда атлаган Урал җәмгыяте белән данлыклы Ырсай авылында да милли бәйрәмебез Сабан туй гөрләп узды. Сабан туй флагын күтәрү хукугы алдынгы механизатор Ильяс Асадуллин һәм алдынгы машина белән сыер саву операторы Миләүшә Гыйльмутдиновага бирелде. Иң беренче булып Сабан туй майданында туфрак катыш икмәк исе сеңгән куллары белән ил табынын баетуга зур өлеш кертүче кыр батырлары, илебезне сөтле майлы итүче терлекчеләр, гомумән бер төркем хезмәт алдынгылары, җитәкчеләре Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Роберт Ибраһимов тарафыннан җылы рәхмәт сүзләренә, дипломнарга, акчалата бүләкләргә лаек булды. Безне хөрмәт итеп, Ырсай авылын якын итеп килгән барлык тирә-яктан килгән кунаклар, рөхсәт итегез сезне бүгенге 2019 Сабан туй белән тәбрик итәргә, сезгә кайда гына булсагыз да эшегезгә уңышлар, тәнегезгә сәламәтлек, тормыш бәхете теләргә. Сабан туй 19 белән барыгызны да. Язгы кырышлары планда коралганча үз графигында вакытында сифатлы итеп бүтән язгы кырышлары да уңышлы тамамланды дип әйтер идем. Быелгы елда механизаторларыбыз 3033 гектар мәйданда язгы кырышлары башкарып чыктылар. Шулай ук хезмәт батырларын тәбрикләргә район хакимияте вәкиле, мәгълүмати консультация үзәге учреждениесе директоры Рифгат Кадыргулов килде. Ул алдынгы хезмәткәрләргә район хакимияте башлыгының почет грамоталарын, истәлекле бүләкләрен тапшырды. Җәмгыятьнең баш белгечләре язгы кыр эшләренә тулы анализ ясады, алдынгы чәчү батырларын данлады. Бу елны чәчү компаниясын безнең Асадуллин Ильяс Диамонт тракторы белән Ситан чәчү комплексынан 897 гектар мәйданда чәчү эшләре башкарып беренче урынга чыкты. Инде Иванов Альберт Агротрон Кондор чәчү комплексынан икенче урынны яулады. Басуларга симәнә ташучы шоферларыбыз Каримов Тимир Салих, Галиев Рамил, Ямалтинов Радик, ашлама ташуда Мустаяпов Рәсүлләрнең дә җир эшләре мактауга лаек. Җир эшкәртүчеләребездән Шәйхелисламов Илвер 623 гектар, Рахимҗанов Мәүлид 618 гектар, Ахунов Әнфәл 440 гектар эш башкарып, ярышның алгы сызыгында бардылар. Кукуруз чәчүне Муллагалиев Марс һәм Шәйхелисламов Радик кыска вакыт эчендә чәчеп, сыйфатлы итеп чәчеп чыктылар. Гомумән шушы чәчүдә катнашучы барлык механизаторларга, тәмле аш әзерләгән поварларга, амбарда эшләүче үзлексез симәнә, ашлама җибәреп торучыларга, МТМ эшчеләренә шушы бәйрәм уңаеннан зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Сабан туй иганәчеләр, Урал җәмгыяте, авылдашлары Лейсен Николаева, Илнур Камалов, Озамат Сәфиуллин тарафыннан оештырылды. Янда басып торган Лейсен Рәфис кызына мин бик зур рәхмәтлемен. Авылда үткән бер бәйрәмдә ансыз үтмәй. Дип әйтсәм дә хата булмас. Зур итеп рәхмәт аңа сезнең тавышлар. Лейсен инде үзе шушлай йөри башлагачтан ипләп кенә Харим абый тагын иптәшләр бар бит безнең авылда дип Илнурны да яртты. Бик зур рәхмәт. Менә Илнур Яудәт онда да бик зур рәхмәт әйтәбез. Ул Нефтекамыс шәһәрендә яшәй. Һәр вакытта да менә үткән елны Сабан туйга да ярдәм итте. Быел да ярдәм кулы сузды. Зур итеп рәхмәт аңа. Тагын да шулай булсын дип калабыз, нәрсә әйтәбез инде. Шулай ук өченче иптәш басып тора Сафиуллин Озамат Зәфир улы. Бүген ул Уфа шәһәрендә яшәй. Мин сельхоз системасында эшләй. Беләсез инде аның элеккедән дә спонсорлык ярдәмнәре күп булды. Теге зияратны әйләндергәндә ул профнастил профильләр белән ярдәм итте бит инде безгә. Тулысынча зияратны әйләндереп алдык аның ярдәме белән. Аңа да мин зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Ул инде бүген дә безнең Сабан туйга зур күчтәнешләр белән кайткан, җиңүчеләргә бүләкләр алып кайткан. Без аны да бүләкләрне дә аның исеменнән дә тапшырып үтәчәкбез. Азамат дус, сиңа да зур итеп рәхмәт. Тагын шулай булып кал.
Toyni 4-iптәшендә Равкашны барыгыз да беләсез. Урал җәмгыяте, ансы без бергә эшләйбез, бергә аңлашып, килешеп эшләйбез. Булай эш уңышлы бара дип әйтәсем килә. Рәхмәт барыгызга. Тантаналы чаралардан соң бөтен халык игътибары мәйдан уртасына юнәлде. Олысы кешесе милли уеннарда катнашты. Сулы чиләкле көянте асып йөгерде, чүлмәк ватты, катыктан тәңкә эзләде, капчык киеп сикерде, капчык белән бүренедә сугышты, шума кылгыга менде, кул көрәштерде. Эстрадабызның якты йолдызы Илсия Бәдретдинованың чыгышлары Сабан туеның чагу бизәге булды. Dünyalar gider, alarsan paluçkağa, yaşımın sineke, sikilim mahi, torkasında durasın, köşelerinin kaymalarım, törde yakta borasın, yaradan aşalar, niye üstü başarar, evra dolar şardan bolsun, yarıylana şakşalar. Күңелле, җырлы биюле, ярыш төрләренә бай Сабан туеннан халык, килгән кунаклар рәхәтләнеп ял итте. Сабан туй үзенең бәхетле һәм чагу мизгелләре, җылы очрашулары белән хәтерләрдә калсын. Ары таба яңа эшләргә һәм казанышларга рухландырсын.